Татарстанның югары квалификациялы медицина кадрларын әзерләү уку йорты бер гасырлык юбилейын билгеләп үтте. Исеме илдән читтә дә яхшы билгеле булган Казан дәүләт медицина академиясе хәзердә традицияләрне саклый, үстерә. Бу хакта юбилейга багышланган тантанада президент Рөстәм Миңнеханов та билгеләп үтте. Я глубокую признательность выражаю нашим врачам. Тантанада табибләрдән табибләргә рәхмәт сүзләре яңгырый. Казан медицина академиясе бер гасырлык юбилейын билгеләп үтә. Югары уку йорты республикада кадрлар әзерләү үзәге. Биредә белем алган белгечләрне Калининградтан алып, Владивостокка кадәр беләләр. Югары квалификацияле белгечләрне әзерләү дәвам итә. Хәзерге вакытта академия табибләргә пандемия шартларында ничек эшләргә дип фәнни практик киңәшләр бирә. Моны Татарстан президенты да билгеләп үтте. Очень хорошо. Берегите себя. В своей деятельности вы можете полностью рассчитывать на поддержку со стороны республики. Табиблар академияда яңадан белемнәрен камилләштерә. Федераль экспертлар академияны гасырлык традицияләре кебек лаеклы бәяли. Давайте мы поблагодарим прежде всего в лице тех ветеранов, кто сегодня у нас в зале, за всех, кто работал все эти 100 лет и создавал славу ГИТУ. Медицина фәнен үстерүдәге һәм укытудагы казанышлары өчен хезмәткәрләр хөкүмәт бүләкләрен алды. Фанис Мөхәммәтов, Алмас Хакимов, Ринат Сакиббәраев, Татарстан яңалыклары.